Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижади чәршәмбе». Исәнмесез, кадерле дуслар. Ижади чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге героебыз Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең солисты Илнар Гомәров. Юкагына булмаган шулы күрешүләр, юкка түгел хәл-әхвәлләр белешүләр. Язмыш үзе бәйләп куеп, кулыны кулыга, хәерле юл теләп калды парлы юлда. Юкка гына булмаган сөюләр, юкка түгел янулар көюләр, юкка түгел язмыш барын алдан күргән сине миңа, мине сиңа белеп биргән. Юкка гына булмаган сөюләр, юкка түгел янулар көюләр, юкка түгел язмыш барын алдан күргән сине миңа, мине сиңа белеп биргән. Илнар, хәерле көннәр. Хәерле көн. Ничек кәефләр? Аллаһка шөкер, әйбәт. Менә шушындый матур җәйге көндә синең белән әңгәмә корып алырга булдык әле. Безнең инде барлык геройларыбызга да иң беренче бирелә торган сорау: кайда тудың, кайда үстең? Үзең белән таныштырып китәм. Мен үзем Мөслим районы Ташлар авылында тудым, шунда үстем. Мөслим районында музыкаль мәктәптә белем алдым. Аннан инде Әлмәт музыка көллиятендә баян буенча укыдым. Әлмәт музыка көллиятен тәмамлагач, Казанда Мәдәният һәм сәнгать институтында башта баян буенча укырга кирдем. Аннан инде укый миңа җырлау бәләкәй чактан ошый иде. И параллельно еще вокал бүлегенә дә кирдем. Шунда параллельно икесендә дә укыдым. Димәк, син ике куян койрыгын тоттың инде бер юлы. Ничек менә баян буенча да укып, җыр буенча да укып була, ул өлгереп буламысың? Җитештем, но мин шул факультетта укыдым. Шуңа күрә теге күп фәннәрне укыган идем. Параллельно укыгач инде аларга йөрисе булмады. Бер ел алдан укып барган булдым инде мин. Шул аларны автоматын гына куйдым. Ничә ел укыдың? 5 ел. 5 ел эчендә, димәк, син инде ике һөнәрне үзләштереп чыктың. Афәрин. Рәхмәт. Менә син инде Мәдәният институтын тәмамлагач, артист һөнәрен сайладың бит инде. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә килеп керү тарихың ничек булды? Кемдер сиңа киңәш бирдеме барырга әлеге коллективка, яки инде үзеңнең теләгең шундый көчле булдымы? Уку бетергәндә дус егет шул уку бетергән как раз 17 елда тәмамладым инде мин. И Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләгән дус егетем Тагир, ул әйтте инде безгә килеп кара, может шатырлар алырлар диде, һәм инде мин шушы ансамбльгә килдем. Прослушивать иттем, шаттылар. Әле ул вакытта как раз экзаменнар биреп идек. Шул алдылар, шаттылар инде. Аннары шунда эшли башладым 17 елдан бирле. Димәк, син инде безнең ансамбльдә инде 5 елдан артык эшлисең. 5 ел, быел 6 ел була бирсә. Быел 6 ел була, бу инде әз вакыт түгел. Менә шушы ансамбльдә эшләгән дәврдә үзең өчен ниндидер яңалык ачтыңмы? Менә син бит инде безнең ансамбльнең яшь буын кешесе. Ансамбль турында белә идеңме? Яки инде син ансамбльне шушында эшкә урнашкач кына белә башладыңмы? Юк, ансамбль турында белә идем. Без укыганда институт турыдан безне җибәргәннәр ансамбльгә чыгыш ясарга. Шунда чыгыш ясадык. Шул вакытта уже ансамбль белән танышкан идем инде. Кайбер кешеләрне дә белә идем. Шул Вай, ошо инде үземә. Институтта кемдә белем алдың? Институтта мен Венера Хатуна Ганиева да укыдым. Ул миңа бик зур
тәҗрибә, барысына да өйрәтте, күрсәтте дигәндәй, үзенең концертларына йөртә иде, укыган дәврдә инде. Шул аңа тоже бик зур рәхмәт барсы өчен дә. Менә тамашачыларга әйтим әле, мин бит инде синең белән шулай мәҗлесләрдә, концертларда бергә эшләгәнем бар һәм шул вакытта мин сине беренче тапкыр ишеткәч шаккаткан идем. Менә әгәр дә күзне йомып тыңлап торсаң, сине инде безнең мәшһүр җырчыбыз Муслим Магомаевка ошатып була. Менә аның шундый море дигән җыры бар. Син аны менә чыннан да шундый югары дәрәҗәдә башкарасың. Хәтта мин үзем шаһит булдым шушы мәҗлесләрдә. Кунаклар, тамашачылар торып сине алкышладылар шул вакытта. Менә чыннан да менә шушындый бай тавыш, матур тембрлы, шундый бәрхет тавыш иясе син. Һәм шушындый тавыш миңа калса ансамбльгә инде күптән кирәк иде. Һәм шушындый тавыш белән миңа калса син бик күп әле тамашачыларның күңелен яуларсың дип уйлыйм. Море вернулось говором чаек, песни прибоя, рассвет пробудив, сердце как друга море встречает, сердце как песня летит из груди. О, море, море, преданный скалам, ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом малым вместе с собой. Менә институт дигән, әйдәле институт темасын дәвам итик әле. Синең бит инде институтта белем генә алмадың, әле синең институтта шундый гомеренең тагын бер мөһим вакыйгасы булырлык хәлләр булды бит анда, әйме? Менә син анда сөйгән яраңда очраттың бит инде, менә ничек таныштыгыз, сөйләп кит әле безгә. 1 сентябрь инде укырга килдек. Шул вакытта расписаниелар карап торам инде. Расписание караган вакытта янәшәндә бер шибәр генә матурына кыз басып тора инде. Сорый инде кайсы 80-нче аудитория кайм икән дип сорады да инде. Мен әйтәм, менә шунда, идегез, мин дә шунда барам дидем инде. И шул вакыттан ук ничектер гашык булдым. Ана дус егеткә кайттым да, мен әйтәм, бер кызга гашык булдым әле. Әйтәм, Алла бирсә, ул минеке булачак дип шунда ук әйткән идем. Шул Алла шул шулай булып чыкты. Аннары йөри башладык, очраша башладык. Шуннан инде уку бетерер алдыннан, уку бетергәч никахлар укыттык. Шул хәзер Аллага шөкер матур гына 2 бала үстерәбез, матур гына яшәп ятабыз. Юка түгел булды ады каралары, сөю белән бәйләп куйдык яраларыны. Төрле вакыт, төрле чаклары булды кайчан. Тик сүннәде гаилә дигән кайнар учан. Юка гына булмаган сөюләр, юка түгел янулар көюләр, юка түгел язмыш барын алдан үргән сине миңа, мине сиңа белеп биргән. Юка гына булмаган сөюләр, юка түгел янулар көюләр, юка түгел язмыш барын алдан үргән сине миңа, мине сиңа белеп биргән. Илнар, менә безнең инде Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең әлеге тапшыруында без шулай ук инде тамашачыларыбызны артистларыбыз белән таныштырабыз, танылган артистларыбыз белән, яшь артистларыбыз белән. Менә син яшь буын кешесе буларак безнең ансамблебезнең киләчәген синдә күрәбез һәм әйтәле, ансамбленең киләчәген син ничек күз алдына китерәсең? Әйтик, бер 10 елдан, 20 елдан ансамбль нинди булырга тиеш? Шул ук юнәлештә барырга тиешме, яки инде нәрсә булса да үзгәрергә тиешме? Ансамблебез инде минемчә шулай ук безнең фондта булган җырларны
саклап калырга тиеш, саклап барырга тиеш, татар телен саклап калырга тиеш, саклап барырга тиеш дегендей. Чөнки элеккеге җырлар, күпчелек җырлар, ретро җырлар хәзерге вакытта онытыла. Ну, күпчелек артистларыбыз яңартып үзләренчә җырлыйлар инде. Менә ничек татар халкында ничек булган, менә шулай калса, минемчә яхшырак булыр иде. Шуңа күрә аны ничек тә саклап калырга кирәк, кешегә, халыкка күрсәтергә кирәк. Ул бит инде менә һаман бездә теге зур үсәбез, олыгаябыз. Например, минем яшь чактагы җырлар анда тоже кайберләре онытылалар, кемнәрдер яңарта, кемнәрдер яңартмый шулай калалар инде. Шуңа күрә шул татар халкының җыр-моңнарын саклап калып, һаман да алдагы буынга тапшырып барырга кирәк, минемчә. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле бик күп кенә гастрольләрдә йөри. Бу артистлар өчен беренчедән күңелле булса, икенчедән инде гаиләле кешеләр өчен ниндидер бераз гына авырлык та китерә торган әйбер. Менә син гомумән үзең гастрольләргә теләп йөрисеңме? Гастрольләргә күп йөрисеңме? Гастрольләргә теләп йөрим, Аллага шөкер. Как раз эшкә беренче килгән вакытларда мин эшкә урнаштым гына. Ансамбльдә безнең Себергә гастрольләргә чыгып киткән. Шул вакытта бик күңелсезләнеп калган идем. Мин бер үзем генә калган идем анда. Ну, Палуның да үз нәтиҗәләре булды. Мин партияларны кабатладык, өйрәндек дигәндә инде. Гастрольгә чыгып киткәндә дөрестән дә авыр, чөнки күп юлларда йөрибез, юлда автобуста йөрергә кирәк. Барыбер тормыш иптәшемә бик зур рәхмәт. Аллага шөкер аңлый. Балалар белән кала бит инде, барыбер ике бала белән авыррак. Аңа бик зур рәхмәт. Гастрольләр чыннан да бик күп, зур юллар, озын юллар. Барыбызга да исән-сау йөрергә язсын, самое главное исән-сау әйләнеп кайтырга. Шул гастрольләр чыннан да шуй бик теләп йөрим. Менә әйтәләр, син бит инде татарча да җырлыйсың, русча да җырлыйсың. Кайсы телдә җырлау җиңелрәк, татарчамы, русчамы? Дөресен әйткәндә, русча җырлау җиңелрәк. Ни Минем өчен? өчен. Татар җырларында милизмнар бик күп, бормалар бик күп. Менә шул бормалар әзрәк авыррак, минем өчен авыррак бирелә. Урыс җырларында инде ул ничектер җиңелчә генә, турга гына дип әйтим инде, турга гына җырлана. Шуңа Муслим Магомаев җырларында да бик яратып башкарам. Окном высоким, над окном широким, вишня белоснежная цветет. Мимо этой вишни, мимо этой хаты, казак правый первый раз идет. Мимо этой вишни, мимо этой хаты, казак правый первый раз идет. Отойдет, посмотри, ты в окно заглянем, ничего за вишней не видать. Отойдет на крыло, бровью поведет он, вишня возвращается опять. Отойдет на крыло, бровью поведет он, вишня возвращается опять. Менә хәзер яшьләр өчен бик күп мөмкинчелекләр ачыла. Үзеңне күрсәтер өчен, үзеңне танытыр өчен республикабызда, Россиядә бик күп конкурслар, фестивальләр уздырыла. Менә Илнар, син укыган вакытта
яки хәзер нинди булса да конкурсларда катнаштыңмы, анда нинди урыннар яуладыңмы? Укыган вакытта мен Рашид Багаков исемендәге конкурста катнаштым. Анда 3нче урын алдым. Татар моңында катнаштым. Без анда ансамбль катнаштык, анда 2нче урын алган идек. Менә бу конкурслар гомумән кеше өчен артист кеше өчен дип әйтик инде, сәнгать кешесе өчен нәрсәләр бирә ул? Сәнгать кешесе өчен беренчедән сине конкурсларда күрәләр, ишетәләр. Аннары инде үзең өчен син яңа җырлар өйрәнәсең. Анда бит барыбер конкурсның нинди дә булса таләпләре бар. Нинди җырларга яңа җырлар репертуарда үзләштерәсең. Һәм инде сәхнәгә чыгасың, барыбер каушыйсың, шул сәхнәдә үз-үзеңне тотырга өйрәнәсең инде. Шул каушауны бетерергә өйрәнәсең. Тәҗрибә аласың инде конкурсларда йөрсәң күбрәк. Димәк, бу конкурсларның үзенә күрә ниндидер бер файдалы нәтиҗәсе бар име? Менә ансамбльдәге иң беренче концертыңны хәтерлисеңме? Дөресен әйткәндә юк. Хәтерләмим. Димәк, синең курку халәте бик көчле булган инде. Шулайдыр. Барыбер теге ансамбльдә бит әле без барыбер ниндидер движениелар да бар, нәрсәдер эшлибез. Баш менде информация күп ул вакытта. Ул хәзер генә барда автоматта бара, чыгасың, син нәрсә эшләргә беләсең инде уже. Килгән вакытта гына юк. Теге барыбер уйларга кирәк иде. Хәзер бит инде яшьләр күбесе шундый эстрадага омтылалар, бик тиз генә таныласылары килә. Һәм менә синдә шушы уңайдан андый теләк юкмы? Рамилов ничек әйтәсе килә, ул тиз танылу, ул дөрес әйтү түгел инде, ул кеше тырышып эшләп танылырга тиеш. Обычно бездә тиз танылалар, тиз онытылалар, шуңа күрә ничек тә эшләргә алга барырга инсан уйлаган. Димәк, синең алдагы планнарың ансамбльдә калып, киләчәктә дә шулай ансамбльдә хезмәт итү. Ансада бар сольный карьера тоже кызыксындыра, но хәзерге вакытта әйтәм бит бик авыр, барыбер сәхнәгә чыгарга. Ансамбльдә дә Аллаһка шөкер бик шуй, шул ансамбльдә калып, күбрәк сольный җырлар җырларга инде. Илнар, безне тыңлаучы тамашачыларыбызга нинди әйтер сүзләрең бар, нинди әйтер теләкләрең бар? Теләкләр барыбыз да сау-сәламәт булыйк. Самое главное, аннары инде татар концертларын күбрәк карасыннар, безнең концертларга килсеннәр. Мәгънәле концертларга йөрсеннәр тамашачылар. Илнар, бүгенге тапшыруда катнашканың өчен сиңа бик зур рәхмәт әйтәбез. Киләчәктә дә сиңа зур иҗади уңышлар телибез. Синең кебек шундый талантлы җырчыларыбыз булганда, әле ансамблебезнең киләчәге булыр дип уйлыйм. Рамил, үзегезгә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Аллаһ тормышта сезгә дә зурдан-зур уңышлар. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.